Сәлем дуслар, яңа атнада, яңалыклар түгел тапшыруында кабаттан сезне сәламләүебезгә бик шатбыз. Без дип сөйләшсәм дә кадрда Роберт юк. Бүген тапшыруны үзем генә алып барачакмын, ләкин ул сезгә күп иттереп сәламнәр әйтергә кушты. Робертны күпләрегез инде күптәннән КВН уйнаучысы буларак беләсез. Менә быел да ул, бүгенге аның юклыгы да шул КВНда катнашуы белән бәйле. ТНТ каналында узачак концерты татары дигән, менә дигән КВН программасында катнашачак безнең Роберт. Аны димәк инде ТНТ каналында да карый алачаксыз. Менә шул. Роберт, сиңа уңышлар телибез. Беләм, син бу тапшыруны һичшиксез караячаксың һәм әлбәттә инде без соңыннан сине дә ТНТ каналында караячакбыз. Без мин узган атнада булган кайбер яңалыклар турында фикер алышып алыйм әле дип әйтсәм генә инде, дуслар, сезнең белән әлбәттә. Димәк, узган атнада инде вакыйгалар белән истә калачаксың. Иң беренче тема дип, безнең спорт өлкәсенә кагылышлы яңалыктан башлыйсы килә. Ул инде безнең Россия хоккей легендасы Данис Зариповның рәсми рәвештә бызга соңгы тапкыр чыгуы белән бәйле хәбәр. Димәк, сез аны күргәнсездер, күрмәсәгез ишеткәнсездер инде. Данис Зарипов бызга чыгып, үзенең җанатарлары белән рәхмәт белдереп аларга, инде бүтән уенчы буларак, хоккейчы буларак команда составында чыгыш ясамаячагы турында белдерде. Һәм беләсезме, бу безнең Казанның Ак Барсы белән Магнитогорскиның Металлург командасы арасындагы уен вакытында булды бит инде. Һәм шул чакта, нәкъ менә шул көнне Гагарин кубогын 6 тапкыр откан, 5 тапкыр откан бердән-бер хоккейчы булды ул. Чөнки бу Гагарин кубогын ул Казанның Ак Барс формасында 3 тапкыр, менә Магнитогорскиның Металлург командасы формасында 2 тапкыр откан бердән-бер уенчы иде ул көнне. Ничкенә булмасын, Татарстанда иң беренче хоккейчылар рәтенә кемнәрне кертә аласыз дигән сорауга һичшиксез һәркем Данис Зарипов исемен горурланып әйтә алачак. Инде Данис Зариповка алдагы тормышында да уңышлар теләп калабыз без үзебез. Тагын шундый кызыклы гына хәбәр килеп иреште бит әле. Безгә бит инде Америка Кушма Штатлары бер туктаусыз ниндидер санкциялар пакетлары булдырып торалар, Менә шул яңа санкциялар арасында Россиягә $300 кыйммәтрәк смартфоннарны кертү тыю турындагы хәбәр дә бар икән. Ягъни шул рәвешле Америка безне айфоннарсыз калдырмакчы була икән. Ләкин бу өлкәдәге белгечләр безне тынычландырырга ашыга. Моңа кадәр дә ул айфоннар Америкадан гына кертелмәде ди, һәм шуңа күрә аларны башка илләр аша кертү мөмкинлеге әлегә сакланып калачак дип тынычландыралар. Менә шул, димәк, Россия айфоннарсыз калмый дигән сүз. Шушы санкциялар астына Альфа-банк, Росбанк һәм Тинькофф банк керү турындагы хәбәр дә бар. Ләкин бу яңалыкны ирештергәннән соң да белгечләр безне тынычландырырга ашыга. Альфа-банк санкциялар астына эләксә дә, бу аның һичшиксез эшенә ниндидер авырлыклар китермәячәк дигән фаразларын җиткерә алар. Бусын инде алга таба күрербез. Һәм инде Тинькофф банкка карата да санкциялар бернинди йогынты ясамаячак ди безнең аналитиклар. Инде Аллага тапшырган, бар да яхшы булыр дигән өметтә калабыз без үзебездә. Әгәр дә сезнең бу хәбәргә карата ниндидер фикерләрегез була икән, рәхәтләнеп аны комментарийләрдә язып калдыра аласыз. Безгә дә кызыклы булыр сезнең фикерләрегезне ишетү. Дуслар, узган атнада 22 февральдә безнең Казан Эрмитаж үзәгендә гаҗәеп матур күргәзмә ачылышы булып узды. Аның никадәр Татарстан өчен мөһим чара булуын ачылышта катнашкан Минтимер Шәймиев, Татарстанның мәдәният министры Ирада Аюпова һәм әлбәттә инде безнең дәүләт Эрмитажыннан килгән бик тә мөхтәрәм кунак Михаил Петровскийның катнашуында инде күрсәтеп дәлилләп тора торгандыр. Бу күргәзмә безнең Александр Македонский көнчыгышка таба юл дип атала. Һәм
Дәүләт Эрмитажыннан шушы күргәзмәне оештыру өчен 400-гә якын экспонат китерелгән булган. Һәм беләсезме, ул экспонатларның күбесенә хәтта 1000 ел ярымнан да артык икән инде. Шуңа күрә менә бу бик тә тарихи әйберләрне дип әйтгәндә, күрәсегез килә икән, һичшиксез безнең Казан Эрмитаж үзәгенә бара аласыз. Әлеге күргәзмә безнең октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Һәм ачылышта без дә булдык. Без ул турыда хәтта репортаж да төшердек. Һәм ачылышта катнашкан кунаклар белән дә бераз сөйләшеп алган идек. Менә кунаклар фикеренчә, алар арасында күп кенә рәссамнар, безнең галимнәр дә бар иде. Менә алар әйтүенчә, бу чынлап да уникаль экспонатлар, чөнки безнең эрага кадәр ясалган һәм бүгенге көнгә кадәр үзгәрешсез. Әлбәттә инде берникадәр үзгәрешләр дә бардыр, бераз таушалып та киткәндер инде алар, ләкин аларның менә шушы саклануы шул хәтле гаҗәеп факт дип әйтгәндә, һичшиксез барып карагыз әле, сезгә дә һәм балаларыгызга да кызыклы булачак. Дуслар, һәм инде бу хәбәргә бер дә игътибар итмичә мөмкин түгел. Безнең Татарстан стат ир-атларга кагылышлы кызыклы гына мәгълүмат белән бүлеште бит әле. Димәк, безнең хәзер иләнергә уйлаучы егетләр, ягъни гаилә корган ир-атларның инде яше күпкә арткан булуын күрсәтә Татарстан стат. Ягъни безнең 18-дән 24 яшькәчә ир-егетләр арасында иләнүчеләр хәзер бик аз икән, андыйлар бары 22%. 25 яшьтән 34 яшькәчә егетләр күбрәк иләнергә тели икән, андыйларның саны 52%-ка кадәр җиткән, һәм инде 35 яшьтән өлкәнрәк ир-егетләр, андыйлар арасында иләнүчеләр якынча 26%-ка кадәр җиткән икән менә шушы күрсәткеч. Менә шундырак яңалыклар, ягъни бу нәрсә турында сөйли, безнең ир-егетләр хәзер гаилә коруга күпкә уйлабрак киләләр икән, 18 яшьтә үк иләнүче ир-егетләр саны күпкә аз. Ягъни Татарстандагы ир-атларның уртача хезмәт хакын менә шул күләмдә 55,535 сум белән бәялиләр икән безнең статистика белгечләре. Кызык шулай бит, бу инде монда гаҗәеп нинди генә күрсәткечләр кергәндер. Ярый, дуслар, һәм инде безнең чыгарылышыбызны дәвам иттереп, һәм бу инде йомгаклый торган безнең бер хәбәр булыр инде, сезнең исегезгә төшерәсебез килә. Безнең Татарстан News каналларында безнең бит инде белгәнегезчә рус телендә дә чыга торган тапшырулар бар, татарча гына да сөйләнә торган тапшырулар бар. Һәр ике аккаунтында да сезнең өчен кызыклы язмалар, репортажлар ясап торырга тырышабыз. Күп кенә концертларда безнең күз уңыннан читтә калмый. Шуңа күрә, дуслар, безнең тарихи йорт биналар турында сөйләвебезне дәвам иттереп шуны әйтәсе килә. 20нче гасырның танылган мәгърифәтчесе, акыл иясе, галим, тарихчы Мәрҗани йорты турында да сөйләдек әле без. Габдулла Тукай музееның өлкән фәнни хезмәткәре Лена апа Тябина белән бергәләп бу тапшыруны да рәхәтләнеп карый аласыз. Һәм инде әйтеп узмыйча булмый, сезне артык ялыктырмас өчен, вакытыгызны озакка исраф итмәс өчен без тапшыруларыбызны компактлы гына, кыска гына итеп, ләкин шул ук вакытта иң кызыклы мәгълүматны шул тапшыруларга сыйдырырга тырышабыз. Менә шуның белән шул, бүген тапшыруыбызны мин менә шулай үзем генә яздырдым, ләкин Робертны беләм, ул уйлары белән дә, күңеле белән дә монда бүген. Сезгә күп сәламнәрен җиткереп калды, тагын бер сәламнәрен ирештерим әле сезгә, һәм шуның белән тапшыруыбызны төгәллим. Менә инде киләсе чыгарылышыбызны без аның белән икәү бергә яздырырбыз, һәм анда Мәскәүдә нәрсәләр эшләп йөргәнен, яңалыкларын Роберт инде үзе сөйләячәк. Мин сезгә бары исәнлек, саулык һәм уңышлар теләп калам, киләсе очрашуларга кадәр сау булышып калам.